Рафаэль Ильясов үзенең кабатланмас аңагына хас башкаруы белән Галия Бануны җырлый. Тембрында, вокаль мөмкинлекләрендә беркем белән дә бутай алмассың. Халык артистының усталыгын аны соңгы юлга озатканда тагын бер кат искә алдылар. Мин ышанып та бетерә алмыйм үземә, чөнки бу информацияны мин кичен алдым. Безнең инде ул чын чүпрәлебезнең Олы кеше, хөрмәтле кеше Рафаэль абый дип кенә әйтә идек инде. Радиода эшләп, бик күп алтын фондлар эшләде, Татарстан радиосында эшләде. Һәм үзенең дә алтын фондта бер теге халкыбызның җырланмаган җәүһәр җырлары бар. Аның менә алтын фондка кирип калган. Һәм ул татар милләтенә үзенең армый таралмый хезмәт иткән легендар җырчыбыз. Тумышы белән ул Чүпрәле районыннан сәнгатькә булган мәхәббәте аны Казанга музыка училищесына китергән. Аннан соң консерваторияның оркестр факультетын тамамлый. Тавышы төрле сәхнәләрдән яңгырый. Пермь опера һәм балет театр оркестрына кушылып та җырлый ул. Ярты гасырдан артык гомерен Татарстан радиосына багышлый. Бүген Рафаэль Ильясов туплаган фондта 50 000 җыр бар. Аның гаҗәеп моңлы җырлары безнең үзәккә үтәдер, йөрәккә үтәдер. Андый җырчылар аз. Менә шулай итеп моңлы, тирән итеп татар җырын, татар йөрәген сәхнәгә чыгару бу бик талантлы кешегә генә ия. Әлбәттә, ул яшьләргә үзенең мирасын калдырды. Ул бик ачык кеше иде, яшьләр белән әйбәт мөгамәләдә иде. Соңгы көнгә кадәр ул радиобыз белән имтианы югалтмады. Ул бик bizani хөрмәт итәбез, чөнки ул үзе хезмәт сөючән кеше иде. Әлеге интервьюны ул 1 ел элек бирде. Республика каршындагы казанышлары өчен орден белән бүләкләнгән көнне. Ömrüm boyu dibinde 50 түгел bir 60 yıl эшләдем бугай шушы бидәйне җырчылар белән, композиторлар белән. Мәрхүмне башкаланың мөселман зиратында җирләделәр. Алия Хәйретдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.